Иртәнге таң нурыннан уянды ромашкалар, Елмаеп хәл сорашып, күзгә күз караштылар. Назлады җил аларны, тибрәтте ак чукларын, Кан сипте өсләренә, хуш исле сап чыкларын. Чәчәкләр кәефләнеп җай гына селкенделәр һәм кинәт шунда гаҗәп бер яңа хәл күрделәр. Ерак түгел моңаеп ка утыра ромашка кызы, Тик чуклары ак түгел, кан шикелле кып-кызыл. Ромашкалар бар да ак, аерылмый бер-береннән. Ничек болай берүзе ул кызылдан киенгән? Әйттеләр: Син, сеңлекәй, ник үзгәрдең, ни эшләдең, нигә кызыл чукларың, нигә алсу төсләрең? Әйтте кызыл ромашка. Төнлә биреп языма ятты батыр сугышчы, Атты дошманнарына, ул берүзе сугышты. 15 утчыга каршы чигермәде, тик таты яралады куллар. Аның батырлык каны тамды минем чукларга, Минем кызыл күлмәгем бик ошаган Чулпанга. Егет китте, мин калдым, каным саклап чолында. Көн дә аны сагынып, аңкый бит таң.